Тюлень. Бу тюлень. Икенче төрле аны түлән, су үте дип тә атыйлар. Тюленнең алгы тәпиләре урынына суда йөзү өчен бик җайлы канатлар, ишкәк аяклар урнашкан. Ә аның арткы тәпиләре бөтенләй юк. Алар урынына балыкныкы төсле койрык. Тәпиләре булмаса да, тюлень суда да яхшы йөзә. Шуышып, коры җир өстеннән дә йөри. Ул 900 метр тирәнлеккә төшеп, су астында 30 минутка кадәр тора ала. Тюленнең күзләре зур һәм матур, ләкин алар ерактан бик начар күрә. Аның каравы су үте яхшы ишетә һәм ис сизә. Ә як-якка тырпаеп торган мыеклары ярдәмендә балыкларны тынык суда да сизә һәм тота ала. Тюленнең тәне кыска һәм каты йон белән капланган. Йоны һәм тәнендәге май каллама су үтен салкыннан саклый. Тюлень балык, моллюск, кальмар һәм сигезаяклар белән туклана. Ә менә су эчми. Үзенә кирәкле сыеклыкны ашаган балыгыннан ала. Тюлень төрле төстә һәм зурлыкта була. Иң кечкенәсе Байкал нерпысы. Аның буе бары 1 метр 30 сантиметр, авырлыгы 70 килограмм. Иң зурысы Көньяк диңгез филе. Аның буе 5 метр 80 сантиметр, авырлыгы 4000 килограмм. Тюлень төрле тавышлар чыгара ала. Аларның кайберсе азык табу, икенчеләре балалар белән сөйләшү яисә дошманнарын куркыту өчен кулланыла. Ана тюлень елга бер тапкыр бала таба. Гадәттә 13-15 килограмм авырлыктагы бер тюлень баласы туа. Ул әнисенең күкрәк сөте белән туклана. Син беләсеңме, тюлень сөте дөньядагы иң майлы сөт. Аның майлылыгы 50%. Мондый сөт эчкән тюлень баласы бик тиз үсә. Аның авырлыгы көн сайын 1,5 килограммга артып тора. Тюленьнәр күп дигәндә нибары 40 ел яши. Аларны җир шарындагы барлык диңгез һәм океан буйларында очратырга мөмкин.